Болашақта зәңгәр күккә қарап, бармы синең уйға батқаның? Түрлі сүрәтләргә керә-керә зәңгәр күктән болыт аққанын, бармы синең қарап ятқаның? Ә минем бар. Әллә нишләп шунда гашык идем болыт бабайга, аппак сакалына ябыша да китә идем әллә кайларга, барып җитә идем айларга, йөри идем йолдызларны учлап, кәнфит урнына өләшеп, түбән очның усал малайлары карый иде миңа көнләшеп. Тик буйлары гына җитми иде тартып төшерергә болыттан. Шул болытта йөргән чакларымны үлгән чагымда да онытмам. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Язын тамчы булып тамгандыр, кышын карлар булып бөтерелсә, җәен яңгыр булып яугандыр. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканы. Балачакның хыяллары төсле зәңгәр күктән болыт акканын, бармы синең карап ятканың?